Узган туган күннәрегез белән. Минтимер Шарипович Шәймиев. Аба, күз яшыгына алып ат, Бургер Кингка барабыз ди. Эшләтмисең дигән буласы. Бик дөрес әйтә. Юк, дөрес түгел ул. Тукта. Машина гаиләсен. Туктап тор әле. Сез шалкарт малай бер бит бу. Син дә аны карарга тиеш буласың, Роберт. Булдымы? Ярар. Ярар. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Сәлам, дуслар. Мен бүген сөйлисә әйберләр күп түгел. Шуңа тиз генә. Кыскача гына фикер алышык дисең инде. Зикр кыскача. Әйдә алайса артык сүз сузып тормыйча. Не башлап карап китик әле. Беренче президентыбызның Минтимер Шарипович Шәймиевның 20 яраткан бабайыбызның туган көне узды. Аңа ялгышмасам 86 яшь тулды, әйме? Узган туган көннәрегез белән. Минтимер Шарипович Шәймиев. Сезгә ныклы сәламәтлек телисебез килә һәм нәрсә генә әйтмәсеннәр, нәрсә генә булмасын, әйме сез безнең карасыны гына. Әгәр дә сез чынлап безне карасагыз, без шул хәтлек шатланыр идек. Сезгә ныклы сәламәтлек телибез һәм без сезне яратабыз. Чебурашка дигән мультфильм турында сүзләр күп булды. Әйт әле, син аны карадыңмы? Үзәр. Сөйлимме? Кичә кызларым белән бер сәүдә үзәккә барган идем. 16да 25тәге сеанска килеп карадык без. Килдек тә кызларым белән басып торам бит инде. Чебурашка беләде дигәнем. Муралай бак. Нету ди. Үртә. Юксыннан да нету түгел. Нету. Мне там ярый 17-25. Нету ди. Так. 18-25. Только 2 осталось ди. Син кызларны кертеп җибәр. 20-45. Вот только осталось 20-45. Ну, без сәгать 4-кә килеп җиткән бит. 5 сәгать көтеп тормыйбыз бит. Кызларым минем, алтыннарым минем. Без походу бүген бара алмыйбыз дигән. Бәләкәсенең күз яшы башлаган игенә әйтәм. Аба, күз яшыгына алып ат, Бургер Кингка барабыз ди. Yok, tokta, sen Чебурашка урынына Бургер Кингка бар. Юк, ничәдәсең инде? Юк, чынлап та. Беләсеңме, бу мультфильм турында фикерләр аерылды. Берәүләр аны шул хәтлек шәп дип мактыйлар. Кемнәрдер әйтә, моннан да яхшырагы булгалады бит инде дигән була. Ләкин беләсеңме, менә мин дә ул мультфильмны карадым һәм мин шуны әйтәсем килә, чынлап та шәп мультфильм. Чынлап та шәп мультфильм һәм ул беләсеңме, шундыйрак мәгълүмат та укыганым дөрес булса. Гомумән Россия кинопрокатында дип әйтгәндә иң кассалы мультфильмнан санала икән ул. Һәм менә түгел саннар әйткәндә, әйме, гомумән менә шушы мультфильмны күрсәтүдән 5 миллиард сум акча җыелган, шушы лентаны 16 миллион кеше караган икән. Беләсезме, бу бит инде бик шәп. Беренчедән, хәтерләсәң, узган ел ахырындагы бер чыгарылышта мин әйткән идем. Владимир Путин безнең мультфильмнар, мультигеройларны популярлаштыру турында указ чыгарган дип әйме. Менә шушы мультфильм, менә бу указга туры килә торган бер картина, беренче картина. Шәп. Безнең шундый мультипликацион геройны шулай популярлаштыру, аны күрсәтү һәм бик минемчә миңа калса бик сыйфатлы мультфильм ясау, ул гомумән бик шәп. Тукта, син әзгенә бутыйсың. Нишләп син мультфильм дисең? Бу анимацион кино. Анимацион кино, Мин инде аны теге мультфильм дип әйтүм. Хәзер анда син ни генә булмасын, ул бит мультипликацион герой Роберт Чебурашка. Шуңа күрә мин аны мультфильм дип әйтәм. Синең мәгълүматыңа мин тагын өстәп куйым әле. Син анда дөрес әйтмәдең. Син әйтәсең, анимацион мультфильмнар арасында бу иң күп җыйган акча әйме? Анимацион түгел. Гомумән, һәм менә Россия тарихында, кинопрокат тарихында бу беренче урында. Иң зур кассалы дип әйтәсең. Икенче урында Холоп иде. Бу былтыргысы уланы да бәреп атты, күпкә бәреп атты. Хәтта беләсең нәрсә, хәтта әлеге вакытта ул аватарны да җиңеп бара. Менә шуны мин әйтмәкче идем, Бу кино, син бу тамам. Хәтта мультфильм булса да мультфильмнар арасында да беренче бит инде. Син монда теге төшәтмисең дигән буласы, бит дөрес әйтә. Юк, дөрес түгел ул. Ама анимацион мультфильмны аерым. Бусы ярыйсың бәхәсләшеп була монда терминнар буенча, әйме. Монда бит асылы мәгънәсе анда түгел, Роберт. Безнекеләрнең шундый шәп әйбер ясавы,
шундый шәп кино тәкъдим итүләре менә нәрсә хуп, аңлыйсыңмы син? Аны чыгарга кирәк. Син беләсеңме, балаларның шул хәтлек менә булай итеп күзләрен терәп, бер нәрсәгә дә бүленмичә рәхәтләнеп шушы мультфильмны караулар, шул хәтлек күңелле. Анда елап утыручы балалар да булды. Мөләем, ягымлы, шундый. Әйе. Мультфильм дим, кара, синен тыңлап. Кино. Ай, җаным. Ши дурашка булды инде. Син инде мөгаен барлык серияләрен карамасаң да, Маша и Медведь дигән мультфильм белән таныштыр. Мин аны яратып карыйм. Яратып карыйсың. Менә мин дә ул мультфильмны яратам. Әйме, бар бит инде безнең хәзер ул безнең тамашачыларга кызык булыр микән, кызык булмас микән? Бар сюжет дигән әйбер, бар фабула дигән әйбер. Фабуланы без тулайым картинада күрә алмыйбыз, әйме. Менә мәсәлән, монда нәрсәләр эчендә булганмы? Кайдан килеп чыкканмы бу? Фильм дигән. Тукта. Машаның гаиләсен. Туктап тор әле. Әйдә. Менә бу Маша и Медведь бит инде, ни өчендер бу кып-кечкенә кыз бала, аю белән дус, аның әти-әниләре кайда, гомумән ни өчен ул урманда тора һәм ни өчен аны башка урман теге җанварлары аның белән уртак тел тапкан икән, әйме. Шундый сорау бирә безнең Google-га, әйме. Google, скажите, почему Маша живет в деревне одна, в лесу одна, и почему она дружит с медведем? Аңа беләсеңме нәрсә? Син моны тыңлаганың бармы әллә? Мин моны укыдым, гүзәл. Алла, мин шаккаттым. Лучше моны сөйләмә, ул хәерле. Син сөйләгәнә башладың, мин сиңа шундый аңлатмакчы идем нәрсә. Юк, мин син аңлавың бик әйбәт. Мин бит аны безнең тамашачыларга аңлатам. Димәк, моның Машаның кичкенә генә Мәрьям була бит татарчасы. Шулай булсын. Мәрьямның гаиләсен шул зур аю бутарлап аткан, бөтенләй аша бетергән. Беләсеңме син моны? Мин аны беләсеңме дип укыдым. Тыңладым. Әти-әнисе аның исән сау, ләкин менә шушы Машаны аю җырмачлап, талап, шулай итеп юк иткән икән, әйме. Һәм менә бу идән качып киткәннәр аның әти-әниләре, һәм Маш ул үрек. Һәм шушы аюга үч итеп, ул хәзер менә аны җафалы икән, шулай итеп. Анда беләсеңме, Машаны шалкартмалай бер бит бу ничек? Гүзәл, Машаның гомумән гаиләсен бутарлап аткан диләр. Шуңа күрә менә шундый прикинь. Башыны гынамы, гаиләсен генәме, ләкин менә шушындый аңлатма бирү бу кыттышка шәйбердер дип уйлыйм. Монда кызыграк фабулда уйлап, монда бит инде кызыграк фабулда уйлап табып булмайды. Шул Маша и Медведь мультфильмын дәвам иттереп, беләсеңме кайда ул популяр бу мультфильм? Гарәп илләрендә. Беләсеңме нәрсәгә? Яулык кигери һәм күлмәге узын. Бар икән. Юк, шуннан да шулай. Аның хайваннарны шулай итеп җафалавын исәпкә алмыйлар, Гарәп илләрендә дуңгызны күрсәтмиләр. Аны ничек бер ак тап булып кына нителәр? Юк. Сарык утырталар. 21 гыйнварда безнең Тандем сәүдә комплексында, сәүдә комплексының бәдрәфендә 14 яшьлек кыз, яшүсмер кыз жан тәслим кыла. Сәбәбе башта кемдер әйтә, теге куришкалар бар бит, әйме? Тарталар бит инде. Шуны тартып, нәрсәдер булган имеш, кемдер әйтә, ниндидер газ иснәп ауланып үлгән диләр. Туалетта нинди? Менә хәзер аңлата. Нинди газ туалетта? Шаккатасың, куйдан газ аксын саны, кайны аласың аны. Баксаң, бу шундый теге клубларда наркотик формасындагы гыймы шундый увеселительный газмы, хихикающий газ диләр баны. Шуны иснәп аны югалта һәм аны соңыннан инде ана китерә алмыйлар. Шул ашыгыч ярдәм машинасының инде үлеп китә. Дигән таслим кыла. Менә бит. Мин моны нәрсәдән чыгып әйтәм? Минем бит үземнең 2 кызым бар, әйме. Тукта, мин тизгән әйтим әле. Мин әйтәм, тукта, монда кызлар әйме нәрсәләр кылана, әйме, нәрсәләр кыламдыралар, әйме. Юк, егетләр нәрсә кыламдыра дип нитәсең башта, әйме, шаккатасың. Һәм монда бит кызлар да узып китә кайбер чакта. Безнең кызлар Роберт, беләсеңме, алай кызлар, егетләр дип бүлмәгәдә без аны кызлар, малайлар, имештер кызларга ярамый, малайларга Алар бөтенесе дә яшүсмерләр. Хәзерге заманда без бигрәк тә бит инде хатын-кызлар белән ир-атлар тигез дәрәҗәдә дигән фикерне алга сөрәбез, әйме. Шуңа син феминист булма әле. Юк, феминизмлыктан түгел бу, Роберт, әйме. Ләкин монда малайлар кулланамы, кызлар кулланамы. Бу гомумән булырга тиешле әйбер түгел дип саныйм мин, әйме. Нәрсәгә уйлап чыгаралар монда әйберне аңлатыгыз әле миңа, мин шуны. Менә, кара, менә бармакларга кара, нәрсәгә дип, менә, нәрсәгә дип. Беләсеңме? Нәрсәне аңлата? Акча.
Бу балаларга бер дә аңлатмаганнар микәнсең, менә мондай әйберләргә Ничек аңлатырлар инде? Нәрсә дип аңлатырлар сиңа? Онда газ саталар, син аны истеме? Юк инде, чынлыкта аны әти-әниләр белмәскә дә мөмкин. Шундай бер бар. Менә мин бу хәбәрне ишетмәгән булсам, мин дә белмәсем, андый күлдертә торган. Юк, хәзер нәрсәләр генә юк гүзәл. Нәрсәләр генә юк. Аның наркотикның нинди түре генә юк. Шаккатасың аны. Аллам сакласын дип әйтәсе килә, әйме? 2021 елда уздырылган халык санын алу нәтиҗәләре 2022 ел ахырында билгеле булды. Һәм аның нәтиҗәләренә күз салсак, татарлар саны хайран гына кимегән икән дигән фикергә килергә мөмкин. Чөнки менә бу кайбер чыганаклар, татарлар саны хәтта 600 мең кешегә кимегәнлеген күрсәтә. 600 мең. Дөрес. 600 мең бу бит инде шаккатмалы. Бу бер яршалы шәһәре. Һәм моны беләсезме? Моны белгечләр ни белән аңлата? Имештер, бу халык санын алу пандемия вакытында үткәрелгән һәм күп кенә гаиләләр чит кешене мондый шир йөргән вакытта үз иләренә кертүдән курыккандыр һәм шуңа күрә мәгълүмат бирмәгәндер дигән фикергә килгән белгечләр. Кемдер хәтта яздыртмаган әйме нәрсә? Кем икәнлеген россиянин дип кенә яздырткан. Чынлыкта дөрестерме бу, юктырмы бу? Без сезгә шушы ук тапшыруда хәзер үк әйтергә алынмыйбыз, чөнки без нәкъ менә бүген халык санын алу, соңгы халык санын алу нәтиҗәләре буенча бер кызыклы гына тапшыру төшерәчәкбез. Чыгарылыш булачак шунда. Шундый менә сиңа мә дигән тапшыру кысаларында шундый кызыклы мәгълүмат җиткерәбез. Менә аны карамыйча калмагыз, әм дуслар. Ярар. Син дә минем дус икәнне исәпкә алсак, димәк, син дә аны карарга тиеш буласың, Роберт. Булдымы? Ярар. Ярар. Кирәк икән. Шуның белән шулмы, Роберт? Ну, карайбыз икән. Шуның белән шулмы? Шуның белән шулмы? Торганда шуның белән булган. Мин нәрсә әйтмәкче идем? Мин бер нәрсә дә әйтмәкче. Мин бер нәрсә дә әйтмим. Җиткәндер бүгенгә. Ярар. Дуслар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, әйме? Ялгыш. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар. Роберт шулай көлә торсын. Мин сезгә шушы атнагыз бик уңышлы узсын дигән теләктә калам. Амин. Ассаламу алейкум, нәҗмәгать. Сау булыгыз, икенче дүшәмбегә кадәр.